Тапшыруның алдагы кытлау сәламен без хөрмәтле милләттәшебез Ягудина Рауза Мязгуб кызына юллыйбыз. Бүген ул үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Күркәм гомер тантанасы белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Рәис Ирфанович, Ерак Амурск өлкәсеннән Тенишевлар гаиләсе, кызы Мәрьям, кияве Илшат һәм оныгы Мухаммед котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Безнең якын кешебез тумышы белән Евлашева бистәсеннән. Гаиләдә 4 кыз арасыннан иң өлкәне булып дөньяга туа. 30 ел элек үзенең тормыш иптәше, яраткан әтием Рәис Ирфан улын очратып матур гаилә коралар. Мәхәббәттә һәм татулыкта мине, бердән-бер кызлары Мәрьямны тәрбияләп үстерәләр. Кызларда билгеле булганча кышлар язмышлары. Шуңа күрә мин дә башлап мәктәптә укып, аннары медицина тармагында эшләргә дип һөнәри белем алдым. Хак Тәгалә әмере белән үз ярымны очратып, 2019 елны гаиләмне кордым. Һәм әниемне бәхетле итеп 2020 елның 12 августында беренче тапкыр әби булу бәхетен бүләк иттем. Алар кулларына көтеп алган оныклары Мөхәммәдне алдылар. Тормыш иптәшем хәрби кеше буларак без еш кына туган авылыбызга кайтып йөрмибез. Әмма әти-әниебезнең еракта да безгә дугалары ярдәм итүен сиземләп яшибез. Быелгысы елны әниебез олы кайгылы булды. Чөнки ничә яшендә генә булмасын кеше, аңа барыбер ана кадерле була. Әбиебез 83 яшендә вафат булды. Шөкер, әнинең кайгысын басарлык янәшәсендә без, әтиебез һәм туганнар бар иде. Кадерлем минем гаиләдә иң матур ана, булдыклы хатын, тырыш хуҗабикә. Рәхмәт сиңа яратканым, янәшәмдә булганың өчен, хөрмәтең өчен, мине бәхетле иткәнең өчен. Син кирәксең миңа, син кирәксең. Гомерлеккә җаным, гомергә. Син кояшым минем, аяз күгем, син бәхетем минем бу җирдә. Аллаһыдан саулык сорыйм сиңа, озын гомер сорыйм һәр иртә. Бәхет өчен миңа күп кирәкми, син янымда булсаң, шул җитә. Очрашканбыз, кавышканбыз икән, бу билгеле юкка түгелдер. Шатлык, кайгы күптән уртак безнең, гомеребез уртак гомердер. Язмышыма рәхмәтлемен җаным, синең сөюеңне тойганга. Без бәхетле җаннар синең белән, икебез дә бергә булганда. Әнкәем, күз нурым, җанымны җылыткан өчен, авыр чакта ярдәм иткән өчен, төпле киңәшләрең, җылы сүзең, нурлы йөзең, шатлыкларыбызга сөенеп яшәгәнең өчен мең рәхмәт сиңа, әнием. Ихлас күңелдән миңа чын ана мәхәббәтен татытып, җан җимешем, балам дип, иркәләп, сөеп назлаганың өчен рәхмәт. Сиңа авыр сүзләр әйтеп, күңелеңне рәнҗеткән булсам, зинһар гафу ит безне. Сиңа озын гомер телим, хәсрәт кайгы күрмичә, һаман шулай әткәй белән безгә терәк булып, бергәләп матур яшәвеңне телибез. Әникәем, ак күңелле фәрештәм, пак күңелле кешебез, синең хәер-фатихаңнан башлана һәр эшебез. Бәхетле бул йөрәк маем, зинһар бүтән елама. Балаларым читтә диеп бер үк ялгыш уйлама. Без еш кына кунакларга кайтып китеп йөрербез. Кирәк булса синең өчен җанымны да бирермен. Синдәй әниләр бар микән? Икеләнә күңелләр. Синең төсле әниләргә бар рәхмәтләр бирерләр. Шатлыкларың артып торсын. Әтикай белән бергә яшәгез сез бәрәкәттә терәк булып гомергә. Хөрмәтле Рауза Мязгубовна, чын күңелдән бар матур теләкләргә дә бик теләп кушылабыз һәм бүләккә якыннарыгыз сайлаган матур җырны яңгыратабыз.
Безгә